TMTV. Сәлемет вакытта йөгермәсәң, сәлемәтлегеңне югалтқач бик күп йөгерергә туры килә диләр спортсменнар. Сәлам дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүген без сезнең белән спорт турында сөйләшербез. Шулай булгач, безнең кунакларыбызны каршы алыгыз әле. Минем у ягына бастыручы әлеге спортсмен җегет Тимерман спорт чаралары җитәкчесе Дәүләтшин Илдар. Физкульт сәлам дуслар. Сәлам. О, кулы каты. Ким дигәндә 50 отжимания ясый 50 көнгә. Шулаймы? Шулай дөрес. Әйне минем сул ягында басып торучы шулай спортсмен җегет күренеп тора. Каядыр хезмәт итеп кайткан, Кара диңгездәдер инде мөгаен. Шулай бит. Яшьләр хакимияте аппараты җитәкчесе, шулай ук менә Казан марафонында катнашучы Исламов Ринат. Ринат сәлам. О! Исәнмесез? Йөз тапкыр отжимания ясый. Ширәк бугай бездән, икебездән дә. Я җегетләр, нинди бүләкләр белән килдегез? Иң беренче шундый инде менә мин килгән кунаклардан бүләк сорыйм. Бездән иң зур бүләк стартовый комплект участники дигән. Ага. Монда футболка, магнит, холодильникка, бөтен әйбер быел гына йөгергә. Быелныкы. Ага. Рәхмәт. 42 километр хәзер йөгергә көтәбез инде сезне. Мин әйдә эштә генә җигрим әле, яме. Эштә җигерсәм дә миңа бик җитеп тора. Безнең бар җегетләр менә безнең телеканалда эшләүчеләр. Быел 3 километр ярый, киләсе елга 10 километр алабыз. Әйдә шул тирбәй арттырырбыз, яме. Алла белсә. Рәхмәт. Казан марафонына дуслар, сезне чакырабыз, так. Сезгә инде яшел пакет булса, Илдардан, миннән сезгә ак пакет. Монда Казан марафон. Комплектме? Шул комплект. Ну кроссовки бармы соң хәт? Кроссовка ішінде бар. Сезнең размер 45 мисың? Әйе. Алайса туры килде. Мин аны кисеп тегәрмен. Аха. Я җегетләр, рәхмәт. Аңладым мин сезне. Сезне инде мине көтеп калганыгызны бу марафондан мин генә түгел, оператор җегетләребезне чакырып калабыз. Димәк, бүләкләргә зур рәхмәт. Әйдәгез, тәмле көрәшебезне башлыйк. Егетләр, сез безнең тапшыруда беренче тапкыр, шуңа күрә мин сезгә тапшыруның кагыйдәләрен аңлатырга тиеш. Йөгерүдә анда шулай бит кагыйдәләре бар. Башта тик чаптырып китмисең, акрын шамасын, аннан кызуланасың дигән кебек. Менә бу иттән, яшелчәләрдән, күбрәк монда безнең яшелчәләр генә бүген җиләк җимешләр бик әллә ни күренми. Сезгә нәрсәдә булса әзерләргә кирәк. Берәр төрле кайнар ризык, һәм берәр төрле салат ише әйбер дип әйтик инде. Я, кайсы башлый кем әйтә, кем нәрсә? Илдар инде миңа бурычларын бирсә, мин фаршланган бурыч пешерер идем. Кит аннан, фаршлаган бурыч. Әйе. Пешерә беләсеңме, ясый беләсеңме? Бүген бергәләп өйрәнәбез, Алла бирсә. Яхшы. Теориясын беләсең. Димәк, күргәнең бар инде кайда пешергәннәрен? Күргән бар, ашаган да бар. Мин дә күргәнем бар. Әллә нәрсә катлаулыгы юк бугай. Яхшы. Бурыч алып торабыз да, димәк, бер эш бурыч. Бер эш бурыч җитер дип уйлыйм. Эшебезгә. Һәм берәр Һәм инде салаттан инде безнең фасоль салаты ясарга уйлыйбыз. Фасоль салаты безнең анда кириешкилар була, суган, кишер стандартный набор. Тәмле булачак. Иң мөһим тәмле булсын. Бик шәп булырга тиеш. Тәмле булсын. Так. Алай Илдар, булса, инде син аңладың, синең бер бурычың китте тегендә хәзер. мин бурычны салатка кушам. Алай булса, мин плов пешерәм. Бәлки плов гына түгел, простой плов түгел, тәмле плов пешерәм. Тәмле плов. Ага, ул нидә булса, мәсәләсе беләндер аерылып торачакмы башка рецептларда? Баулы рецепты ул. Баулы рецепты. Ну, баула җигете. Спешл рецепт инде. Спешл. Булачак, яхшы. Монда бит татарча. Татарча, ну спешл дисәң була, инглиз сүзләрен безнең бөтен телевизион тамашачыларыбыз инглиз телен яхшы беләләр. Understand. All inclusive understand инде, understand. Very sharp. Менә very sharp. Һәм берәр төрле салат. Кәбестәндән менә тәмле салат булачак ул. Кәбестән салат. Егетләр, уңышлар сезгә, уңышлар дип калам, эшне башласагыз да була. Ләкин мин үз эшне башлаганчы, үзенең матур җылы, кайнар сүзләрне әйтергә тиеш. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган
Кукмара металл савыт заводы ашык акционерлік жамгыяты хакында. Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлы өчен әлеге заманча савыт сабалардан сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Шулай ук кибетләрен дә искә төшерәм кая бар икәнен Кукмарада әлбәттә ул кибетләр бар Казанда Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан, бер кибете, икенче кибете Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан, Горки парк Сәүдә үзәгенең беренче катында. Килегез анда киң ассортимент, табалар, кәштрүлләр, казаннар менә актив ял эчендә анда искиткеч күп ассортимент җегетләрне. Бар да бар. Бар да бар әйе. Әгәр теләсәгез менә бүген тапшырып биткәч барабыз да машинагызга тиеп кайтабыз. Шулай матур әйттегез, мин хәзер анда чабып барам. Барып киләтер, мин үзем турармын итен. Я, җегетләр, әйдәгез, эшне башлыйк. Беренче иттән башлыйсыздар инде эшне, шулай бит? Беренче башлыйбыз, кулны юабыз, аннан иттән башлыйбыз. Ай, менә бит. Әле беренче тапкыр без әйтләрчә, кулны юабыз дип, әйе? Кулны жуабыз, мин инде фарш чыгарыр идем. Фарш чыгарыр өчен сиңа кирәк, димәк, ит тарткычтан чыгарабыз, шулай бит? Тарткычтан чыгарырга кирәк, әйе. Менә шундай әйбер безнең бар, бик әйбәт. Мощный. Мен үзем хәтта ярдәмдә итермен сезгә. Я, без бүген җегетләр сез белән сөйләшәбез бит марафон турында. Казан марафоны турында һәм син аңлавымча, белүемчә дә әлеге марафонның оештыручыларының берсе. Шулай бит? Казан марафоны. Әйе, дөрес. Гомумән монда хәзер тарихы турында сөйләргә кирәктер инде. Каян ул идея килде? Мин беләм ул чит илләрдә бит инде андый марафоннар инде бик күптәннән бар. Бездә генә юк иде. Кемгә килде идеясы? Дөрес әйттегез, әйе, Булат, бүтән дөньяда марафоннар үткәрәләр. Төрле марафоннар бар. Төрле марафоннар, әйе. Кай җирдә инде 100дән артык ел үткәрәләр марафонны, әйе, дөрес әйттеңдер. Казанда 2015 елдан башландык без Казан марафоны үткәргән монда. 5-16 быел 4нче тапкыр була. 4нче тапкыр була, Алла бирсә. 20 майда Алла бирсә булачак. Безнең башлыгы, безнең директор Вадим Венгиров бүтән дөньяда барып килгән, караган. Бүтән марафоннарны. Катнашканмысың? Катнашкан, үзе йөгереп, әйе, карап, язып, видео язып инде. Килде монда, килде Рустам Нургалиевич инде. Үзенә кереп. Рустам Нургалиевич, йөгеригәне. Бер үзе гына түгел инде, анда бүтән яшьләр җыелып, әйе, проектларны сөйләштек инде. Һәм Рустам Нургалиевич әйтте, матур сөйләштең, әйбәт проект инде, әйдәгез, ясагыз. Менә шуннан башлап инде без йөгерәбез. Казанда 42 километр үзәктә. Бу максималь инде. Максимальная. Анда искәрчеләр кирәк, дуслар, суйламагызына 42 километрна дип. Аның беренче дистанциясе 3 чакрым, икенчесе 10, аннан соң 21, ялгышмасам шулай бит? Һәм тулы марафон. Һәм тулы марафон 42 километр 195 метр. 42 километр 195 метр. Һәм инде марафонның тарихын гомумән беләсегез килсә, интернеттан укыгыз, я китапларда. Без әле бу марафон турында сөйләшәбез бүген. Тапшырубыз дәвамында башта ит чыгарып алабыз. Ит чыгару марафонын ясыйк әле. Я, дуслар, без инде итнең эшен бетердек. Ринат өчен монда итне ит тарткычтан чыгардык, хәзер суганы да шунда чыгардык. Тузлады, бырышлады. Бу вакытта Илдар инде итне тура бетереп, пылау өчен мин әйткәнем иде, фарштан тизрәк булды. Юк дей. Шын пылау өчен ит уралган булырга тиеш. Менә дә хамай кыздырасың. Нигә бер суган язып җирим монда? Бер кисәк индикатор мәлле ул. Шундый индикатор кызгач суганны без алабыз да. Калабызда ташлыйбыз. Ташлыйбыз, әйе, һәм хәзер итне кушабыз инде кайнар кызган майга. Әйе. Булдырамы? Булдыра торган җегеткә ақтап тора. Һәм хәзер кушабыз тузны, борычны һәм зира. Монда рецептны мин әле беренче күрәм. Гадәттә бит зираны сыманан салалар түгел. Баштан да салалар, сымнан да салалар. Төрле ничек салалар инде. Бер теге таныш үзбәк бар. Диге салганда гына сала аны. Гадәттә. Ну кем ничек? Симрәсез пловның ничә рецепты бар? Дөньяда. Ничә кеше шул кадәр. Молодец. Варда. Дөньяда ничә кеше бар, шуның хәтле рецепт. Универсаль, уникаль рецепты юк. Менә
Дөрес. Һәрбер рецепт ул дөрес. Әгәр син эшлисең икән, молодец. Миңа ошый. Я. Нәрсә кирәк сиңа хәзер? Яңа таба булса шәп булыр иде. Мара табасы. Хей. Мара табасында без нәрсә кыздырабыз монда хәзер? Без монда хәзер біз кыздырабыз суганны. Яра. Суган кыздырабыз, шул вакытта сөйләшәбез дә синең белән. Сөйләшәбез. Яшьләр Хакимияте хакимияте, менә әле андый бер барлыгын да белдем мин. Казанда инде бу. Бу конгресс. Конгресс түгел, бу кабинет министров белән бәйле. Кабинет министр белән бәйле. Димәк, нәрсә эшли ул? Безнең 3 төрле эшебез бар инде. Беренчесе ул проектлар белән эшлибез. Яшьләр проекты. Һәр кеше үз проекты белән шөгыльләнә. Бөтенесе 27 кеше. Бу безнең хакимияттә инде. Һәр кешенең үз проекты бар. Бөтенесе дә яшьләрме? Бөтенесе дә яшьләр 30 яшькә хәтле. 30 яшьтән өлкәннәр китсәң, син инде башкарак. Башка я күчәсең инде. Күчәсең. Я инде китәсең инде. Шушында инде. Бик яшьтән пенсияга китәсегез килсә, яшьләр хакимияте килегез 30 яшьтән пенсияга чыгаралар ди. Аннан соң инде эксперт-аналитический эш бар инде безнең. Һәм инде представительский эш. Ул ничә эксперт-аналитический? Төрле конкурсларда үзең жюри булып, мәсәлән, үзеңнең бәяңне биреп, бәя бирүчеләр инде безнең теге бөтенесе теге урамда килгән кешеләр түгел. Проектлар Һәрберсе үз өлкәсендә профессионаллар. Һәрберсе үз өлкәсендә профессионал, шуңа инде. Мәсәлән, республика буенча безнең үтте яшьләр форумы Наш Татарстан дигән. Шунда катнашалар алар безнекеләр инде. Шушындыйлар эшләр белән шөгыльләнәбез. Вот. Шул сәбәптән һәр кешенең үз проекты. Вот. Син димәк, иң җитәкчесе инде шуларның. Иң җитәкчесе түгел, аппарат җитәкчесе инде ул безнең президиумда 5 кеше. Безнең янында 2 заместитель, 1 секретарь, аппарат җитәкчесе һәм председатель булып тора инде. Аларга да 30 яшькә хәтле яшь булырга тиешме? 30 яшькә хәтле, 30 яшькә хәтле. 30 яшькә хәтле. Кызык, ничек килеп беләксең син монда, гомумән алайса? 2-3 сүз белән. Син армиядә хезмәт иткәнне беләм? Армиядә Кара диңгез флотында хезмәт итеп кайттык да. Кайттым да инде, ягынан соң инде нәрсә булды? Верх дигән конкурста катнаштык, республика конкурсында инде. Һәм шушы верх конкурсы нәтиҗәсендә без үтәбез стажировканы министерствода, кем инде министерствоны сайлый. Һәм инде яшьләр хакимиятенә сайлауны үтәбез. Сайлау турын узабыз инде. Һәм инде шушы үткәннән соң безнең кабинет министровта бүләкләү булды. Премьер-министр үзе безгә грамоталар биреп, дипломнар биреп бүләкләде инде. Шундыйрак Шулай киттең? Киреп киттек, һәм инде үз проектым барлыкка килде анда. Үз проектың нинди проект? Всероссийский фестиваль татарской гармонии, Актаныш гармоннары. Татар гармония фестивале була инде. Бу безнең Россия күләме үтәчәк. Бу әле беренче тапкыр булачак. Бу беренче тапкыр була, Быелны июль азагында Алла берсә 3 көн буена 500 гармонист кимендә. Әле мондай берне булганы юк. Бу берне булганы юк. Республика көнендә баянистлар, гармонистлар җыела ансы нидә Казанда. Ансы җыелу әйбәт. Ләкин инде бер генә тапкыр җыелу булмый бер ел буена. Баянистлар, гармонистлар бездә күп бит. Күп. Һәм 500 кеше җыелып, алар инде төрле бәйгеләр буламы буларның арасында. Ки тартыш дигән уен бар. Бу үзгә күрә Сабантуй мәллә, баянистлар Сабантуй. Шулай килеп чыга. Рат кызык. Буларның ки тартыш уеннары була инде. Нидә бара аламы анда? Яшикләү бармы саңанда? Яшикләү юк, яшикләү юк. Монда безнең авыл баянисына алып, профессиональ баянисына кадәр була. Мин чакырып китеп калам, яме? Обязательно. Мин баянга укыдым бит. Уйный белән баянда бераз. Монда шыңгырдатып утырырмын бер кырыйда. Үземнең баяным белән. Һәм син шулай ук менә бу марафонда катнашасың, шулай бит? Марафонда обязательно катнашабыз. Син беренче елмы узган? Мин бер ел буе армиядә җигердем дә, янасында җигерә булдым. Тренировка ясап кайткан бит армиядә. Армиядә йөгерде, ул безгә дә килде йөгерергә баян белән. Син таныштың, ничек булды? Син ул яшьләр хакимияте армиядә хезмәт итеп кайтты, яшьләр хакимиятендә эшли башлады. Сиңа килдеме шуннан? Так. Без Без марафонны оештырабыз. Старт бирдек инде. Карыйбыз финиш ничек йөгерәләр кешеләр. Бәлки бер малай гармон белән уйнап йөгерә, мин аны күрдем дә каршы алдым финишта инде медаль аңа бирдем. Һәм таныш хәзер без аның белән. Син дөрес шун булган хәлне сөйлисеңме? Юк. Гармон белән. Гармон турында әйтәсем бар иде. Шуңа әйткән идем. Без аның белән таныштык молодежный проектта инде. Бергә кадровый резерв молодежь. Мин молодежь яшьтә кергәндә инде без бергә проектта булдык.
Ахыр минем 30-дан артык инде яшьләре. Чыгарып җибәрделәр инде. Чыгарып җибәрде. Мин Рәхмәт. Үзем чыктым инде. Рәхмәт әйттеләр инде Син бөтен. югарырак киттең. Шулайдыр әйе. Менә хәр инде менә шулай таныш без Ринат белән. Ярар. Син әле быелны беренче катнашачаксың шулай бит бу марафонда. Аңанчы катнашкан бар иде. Бар инде. Барый. 13-16 елда кайсында? Шу 15-16 елларда мин Уңышлары ничек? Сен нинди дистанцияда катнаштың? 3 километрларны жүгердек инде без. Аннан әйтәм ел Уңышлары ничек? Үзең карап барасың бит ике март. урыннар буенчамы? Урыннар буенча. Алай артта түгел инде. Арттан Беренче түгел. Арттан иллелеккә керәсең, беренче йөзлеккә, Беренче 50-лек. беренче иллелеккә. Анда сезнең бүләкләрдә бармы марафонда? Һәр җиңмәгәч бит инде, белмим. бер кеше финишта медаль ала инде. Медаль алды, консентрәтләр бирделәр. Узган елда мин дә катнашкан, шуны әйтәм бит менә. Медале булды. Җиңүче менә беренче, икенче, өченче урында килсәләр. Җиңүче Казан. Нәрсәдер бармы, ну кемдер карап тора кызыксынып. Призовой фонд безнең 100 мең. 1 миллион менә. 1 миллион бу Казан марафонында. Казан марафонында. Ага, әйбәт. Рекорд куйса йөгерүче беренче урын алса 200 мең алачак инде шундый кеше. Беренче урында. Ярар, сез монда шуна торыгыз. Мин киттем тренировкага. 200? 200 мең. 3 километргамы? 42. 42. Мин әле эштә җигерсәң шулай була. 3 километрга без бит грамота бирәбез. Әйе. Грамота белән Грамота гына түгел инде, рамкада грамота. Рамкада. Ну, рамкадагысы кыйммәт кирәк булса. Шуңа килегез сездән катнашыгыз марафонда. Монда безнең үзебезнең марафон дәвам итә. Уң яктагы марафончыбыз плов әзерли, сол яктагы марафончы менә борычны борычка фарш салып пешерәчәк, шулай бит. Фаршированный борыч дип әйтәбез инде без. Һәм гомумән монда нәрсә килеп чыгасын, ничек нәрсә буласын без күребез берничә минуттан. Хәзергә безнең тәмле көрәшебездә тәмле реклама. Достар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Һәм бездә бүген спортсмен җегетләр, икесе дә таза, шыдам җегетләр дип әйтәм, чөнки менә безнең уянда басып торучы Илдар үзе Казан марафонын ул инде оештыручыларның берсе, кемнәр әле генә безгә кушылганнар. Һәм үзе марафон йөгерә торган икән. Үзе 42 чакрымда ничә метр дидең әле? 195 метр. Я, ничә яшьтән син үзең менә кыскача гына ничә яшьтән син йөгерү белән шөгыльләнә башладың? 13 яшьтә. 13 яшьтә. Әйе, безнең мәктәптә 4-нче дәрестән звонок иде, и без йөгердек ашарга инде. Башта йөгерә башладык шуннан. Анда йөгерәбез, безнең Анда син беренче килә башладың, так? Менә шулай тырыштым йөгерергә. Дистанция кыска инде, кызык түгел, күбрәк дистанция кирәк аннан 1 чакрым эш. Ну да, 10 яшьтән башландым йөгерергә инде, һәр 30 яшьтә инде 42 километр. 50 яшьтә инде 100 километр йөгердем. Алла бирсен. Син ничә яшьтә, ну, армия хәтле йөгерәдереңме? Йөгерәдерек, велосипедта йөрәдерек, йөзәдерек. Безнең оптым бара бит авыл җирендә. Барысы бергә. Муслим, без үзебез муслимдан бит. Муслим зур. Муслим зур. Елгалар күп, күлләр күп. Шуның өчен Сәпиттә атланып илдерәсең. Так. Ну, гомумән менә шундый әйтик җитди беренче синең ярышың. Ул качан булды? Менә шу Казан марафоны ма? Казан марафоны бар име? Казан марафон. Аңанчы мин катнашадырым, ләкин йөгерү, yüзү буенча түгел. Армиядә марш бросокта. Аларны шибез. Физподготовка буенча безгә менә Татарстаннан 2 яшь кеше идек без. Берсе Елгабаш егете Мөслим районынан, мин үзем Иске Харамал авылыннан Мөслим. Икебез дә шунда эләктегезме Крымга? Икебез дә бер частьта идек. Икебез дә алдык воин спортсмен дигән нагрудной значокны. Бу безгә 250 кеше арасында бирелде 3 кешегә генә, һәм шуның икесе Татарстаннан. Менә бит, бәләкәй чакта велосипедта йөрүнең файдасы булган. Менә син дә хезмәт иткән булсаң, сиңа да бирәләр значок. Значок. Син армиядә хезмәт иттеңме? Баулда значок бирмиләр. Анда йөгерәсең, чабасың, yüзәсең дә, велосипедта йөрисең. Ярар, йөгерәсең, чабасың дигәннән без инде әйдә калдырып торасың, кишерне хәзер син безгә качмый ул кишер. Син сөйлә безгә йөгерүнең файдасы турында. Менә барыбыз да беләбез аның файдалы икәнен. Нәрсәгә конкрет файдалы менә син инде үзең бу спорт белән шөгыльләнәсең. Син әлбәттә аның файдасын үзеңдә тоясың. Әлбәттә күренеп тора, син формадагы җегет. Әгәр дә син мондый курслар белән килсәң, мин йөгерәм дип син әлбәттә ышанмаган булыр идең.
Әйдә, рәхмәт. Дөрес әйтәсез, Булат. Әгәр дә йөгермәсәм, минем ҡурсаҡ үсә, хәзер йөгерәм, шуңа формада йөгерүнең файдасы ул беренчедән башлыйк инде бөтен кеше йөгерә, бөтен кеше шөгыльләнә ала аның белән. шөһрәләнә, Аның өчен теге аерым абонент сатып алмасаң да була, абонемент куядыр спортзалга. Менә чыкта йөгер. Дөрес. Бөтен кеше шөгыльләнә ала, беренче файдасы, икенчесе. Йөрәк көчлерәк булачак сезнең. Гомумән әйтәләр инде монда кан басымы эчендә, йөрәк, нерв системасы, Бүтән системасы организмның рәхәтләнә сез йөгергәндә. организм рәхәтләнә син йөгерәсең. Һәм йөгерүдән сез кайфы күтәрелә инде. Белмим, бик мин дә күргәнем бар. Әлсерәп килеп җитәр инде кайф анда күтәренкелеге. Әгәр дә бик каты ерак дистанцияга йөгерсәң. Йөгергәндә сезгә рәхәт булырга тиеш инде. Җиңел йөгергә кирәк инде. Теге артык шабырга кирәк түгел. Артык түгел Куалар мине дип. Дөрес менә шуңа Үз киеңә генә. Үз темпыңа. Шулаймы? Рәхәт булырга тиеш инде сезгә. Җиңел йөгергә кирәк. Кайфың мәсьәләләре яхшы кайф китергә тиеш сезгә ул йөгерү, киресенчә булырга тиеш түгел һич ничек. Менә Ярина, син менә бу йөгерүгә уңай аргументларны китерә аласың тагын? Әгәр дә инде китап ягыннан карасак, китапта язылганнар буенча безнең йөгергәндә эндорфин дигән гормоннар дип әйтикме инде, матдәләр бүленеп чыга безнең баш миендә. Һәм шуның аркасында без сөенәбез. Безгә рәхәт йөгергәндә. Икенче яктан караганда инде кислородка тән бай кислородка. Һәм инде безнең кислород күбрәк булган сайын эритроцитларда кислород барлыкка килә күбрәк инде, эритроцитларда. Һәм инде димәк, безнең мускулларыбызга да күбрәк кислород килә. Һәм алар тагын да химия дәресләре китте монда хәзер безнең. Менә шушындай уңайлы яклары бар аның. Гомумән дуслар, йөгергәндә менә әйтик инде тәннең бөтен участокларында кан килә, һәм сезгә чынлап та рәхәт була, һәм сезнең гомерегез дә озыная. Сәламәт тә буласыз. Гомумән йөгерергә кирәк. Менә Илдар әйткәнчә, үзегезнең көйегезгә генә, үзегезнең темп. Дөрес. Мин теге башкалар да шаба дип, кирләп пешеп, хәлдән таеп, телне асылындырып, теге әлсерәп, үлә бетеп, алай шабарга кирәк түгел. Нәрсә кирәк безгә хәзер Миңа бит безнең бүгенге марафон. Марафоныбызга кирәк фасоль. Фасоль дигәндә син Фасоль кая соң? Кая ул? Фасоль үсә ул? Хәзер Фасольдә әле без күтәргән изеп керәбез. күбебез бәлки белмитрамдыр, анда белок бик күп. Аксым күп. Итне алыштыра торган бер шул инде ул. Итне алыштыра шуңа ну ишәптер бүрләр ашамый инде. Белмим, бүреләр шуны ашаса, шуны хәтлешә булыр юк. Аны аермаларга бит аннан соң. Фасоль басулары үстерергә. Без инде салатыбызга фасоль салабыз да, һәм инде янынан соң барлыкка килгән соусыбызны шушы бурычларыбыз янына озатабыз. Моңа пешергә дә күп вакыт калмадыр. Бу шупасына бераз тәмле тәм кертергә. Тәмле төс кертергә. Шундыйрак. Әйдә, йөгерү турында сөйләшик, алса менә мин мәсәлән бер тапкыр да йөгермәдем. Мин катнашасы килә марафонда. Һәм гомумән йөгерү белән шөгыльләнәсем килә. Миңа нәрсәдән башларга? Башлагыз. Мин әйтәбез тик, новичок. Башлагыз. Күпме сезгә җиңел йөгерергә, шуннан башлагыз инде. Шул дистанцияда. Ну барбыр бит билгеләргә кирәк, мәсәлән, булмый ул. Мәсәлән, син йөгерәсең бер 1 километр. 1 километр, бер атна, мәсәлән, 1 километр. Менә беләсезме? Менә сез йөгергәндә, әгәр дә 10 километр йөгерсәгез, ул әйбәт, әйме? Әгәр дә сез 10 мәртәбә 1 километр йөгерсәгез, ул еще дә әйбәтрәк инде. Менә постоянство, регулярность кирәк инде шул нидә. Моны кайчан йөгерергә кирәк? Кемдер әйтә иртән яхшырак ди, кемдер әйтә кич ди. Ничек сезгә җиңел шулай йөгергез? Әгәр дә иртән торасыз сез 5-тә, нәрсә эшләргә белмисез, чыгыгыз йөгергез. Әгәр дә йоклыйсыз, 10-га кадәр кичтә йөгергез. Мәсәлән, утырасыз икән эштә, сәгать 10-да совещание башлана. Беләсез, так, минем йөгерәсем килә, иптәш директор киттем әле мин йөгерергә дип чыгып китәсез. Директор йөгерсә, аның артыннан йөгерәсез. Шулай да бар. Булырга мөмкин. Монда димәк аерым шундый күрсәткечләр юк. Иртән генә гел чабырга кирәк, организмга файдалы, яисә кичтән дигән. Юк, андый.
Кагыйдалар, шулай ма? Организмга файдалы керек инде. Ничек сезгә? Иштәүләр кирәк. Әйе. Тоңдый беләр кирәк. Син гоман әзерләнсеңме нигә? Йөгергән? Әлбәттә. Әлбәттә. Көн сайын иртән жүгерәбез. Шын иртәнге 7-дә. Төрлечә, менә Илдар әйткәнчә, ничек уңайлы? Син дусларың бармы? Эштән башлыйбыз. Я үзем чыгып китәм, дустым да бар, ул да жүгерә, шулай ук инде. Мөслимгә кайткач та жүгерәбез. Кичен иртә менә шулай. Син гоман йөгереп кайтабыз. Мөслимгә жүгереп кайтабыз, 370 чакрым. 370 чакрым. Әйбәт, марафон. Әйбәт. Яра, без инде Ринатны аңладык. Һәр иртә йөгергәнен син ничек шөгыльләнәсең? Атнага көнгә ничә тапкыр йөгерәсең? Бер айга минем план тора 200 километр йөгергән. Бер айга, әйе. Син аны мөмкинсең бер көнне 30, бер көнне 5, шулай итеп бүлергәме, язып барасың? Мин аны бүләм бер көнгә 8 километр инде. 8 километр, 7 километр. Кай вакыт инде ярты ай йөгермисең инде, аннан 15 көн уннан артык километр йөгерәсең көн сайын инде. Менә ничек булачак, ну план ясарга кирәк инде 200 километр. Кыш көне дә. Кыш көне дә, яз көне дә, яңгыр яуса да, шундый рәхәт йөгергә. Кыш көне иң рәхәт йөгергә инде. Менә 42 километрны ничә минутта килдер рекорд? Рекорд хәзер тора 3 сәгать 2 минут 57 секунд. Бу кешегә машина алмасы да була, йөгереп җитсәгән иде. Шәһәр буйлап. Рәхәт бит. Алар йөгермиләр, алар ошалар. Ошалар. Ошалар, әйе. Мин 40 чакрымны сәгатьтә йөгереп узырга. Да, диерсең, вот сәламәтлек кешедә. Ярар бирсең Ходай, миңа да кайчандыр шул нигә җитәргә шул дәрәҗәгә дип әйтик. Алла берсә, алла. Башта эшне генә йөгерим инде, яме. Абый быелны эшне генә йөгереп торыйм инде, аннан соң алдагы елга бәлкем 10га селтәнермен. Аннан Башта 10да, аннан соң 20. Аннан соң 42-дә 195 метр. Я, дуслар, безнең эш тәмаммы монда инде? Тәмам. Шулай дип, дуслар, барыгызны чакырып көтеп калабыз 20 май Казан марафонына. Аларның бар сайтлары, анда теркәлә аласыз, сайлый аласыз үзгә кирәкле дистанцияны. Анда барысы да аңлатылган. Минем электрон почтага да килде сездән хатлар. Әле бүген дә чакыралар. Алла бирсә, барыга исәп бар, катнашабыз. Сәламәттән дә, сәламәт акыл диләр. Шуңа әйдәгез, безнең милләт акыллы булырга тиеш, сәламәт булырга тиеш. Шуны барыгызга да теләп калабыз. Шулай бит, җегетләр? дөрес. Безнең инде тәмле көрәшебез күреп торасыз, ахырына якынлашты. Пловга монда безнең дөге салабыз да инде. Шулай бит. Дөге. Дөге су һәм 2 минутта пешеп чыгачак, Алла бирсә. Әйдәгез, плов 2 минутта пешкәнче, сез барыгыз да бергәләшеп, тәмле реклама карыйк. Дуслар, тәмле көрәшебездә дегустация ясарга вакыт җитте һәм мин бик теләп башкарачакны бу эшне. Чөнки безнең спортсмен җегетләребез, марафончылар дип әйтергә кирәк. Бик тәмле витаминлы салат әзерләде һәр хәлдә Илдар имеш, шулай бит? Һәм плов. Витамин салмы, исеме бармы моның? Исеме марафонмы моның? Витамины дөрес әйттегез сез. Әйдә бер марафон дип исем кушабыз исә. Марафон салаты. Исә Форест Гамп беренче шундыйрак. Форест Гамп салаты. Матурай. Ярый бит? Ярый. Синең тутырган борыш, беләсең, фаршированныймы? Әйе. Бу салат. Бу безнең фасоль салаты. Аксамга бик бай. Исеме? Исеме нәрсә дибез? Культурист дибез әле. Культурист. Культурист. Ярар, культурист. Культуристлар кириешке ашыйлар. Яхшы. Я иң беренче без культурист салатыннан башлыйк әле. Культурист салатында нәрсәләр бар безнең искә төшерәләр, Ринат? Безнең монда суган бар, кишер бар. Аларны кыздырып салдым. Әйе, фасоль бар. Һәм инде кириешки. Кириешки, ягъни Ул безнең кипкән эпи дип дөресрәк була. Кипкән ипи. Аны иде дә ясап була, дуслар. Әйе. Башарлык, тәмле. Бер кириешкесен дә кел. Булмас микән дип. Бер культурист булып китәсез инде булар. Сизәм инде. Мускулларның үскәнен. Так. Әйбәт. Тел төштеле түгел. Кызыклы салат булган бу. Аны шакырсы килә. Әйдәгез. Бергәләшеп борышка күчик. Бер борыш миңа карап тора. Так.
Кеттім мен еме? Ярар. Так. Мен де бірінші пішкендір деп ойлаймын. Бірінші алып ек. Ең мұхимы мына бұл. Барша қазақстан мені пішкен екен. Дәмлі болған Илдар. Мен қайыр өзім ашасым келді. Жоқ, ашам еш атыр әлі, міне. Бұрышқа қарап енді қайыр. Шынды тәмлі ашасыз. Молодец, болған бит бұл. Иә. Айдаги Ингредиентларың. Сендекіне дүгі бар, шылай бит. Дүгі, ит, ләкин бүтіндей башқа түрлері зық. Башта? Башта салата, Форест Гамп деген. Форест Гамп салаты. Кімдер білмей Форест Гамптың кім екенін. Интернетта жиі қызық Форест Гамп деп кәм қарағышлы екен аян бик қызық. Марафоншылар аны бітмесі қарарға тиіш. Шылай бит. Дәмлі? Шекері жетті ме онда? Шекері де бәс. Біраз уксус та бар. Әзгіне бар. Әзгіне, көп түгел. Ай-ай-ай. Яқшы болған. Шын витаминді салатына. Бик керек, аңды витаминді салатлар бик керек та бізге. Жас күнінде. Бірар кеттім мен деп. Дүгіні біз айырым мақсустығы дүгі сайлап тұрмадық. Илдар айтуынша мен қар қойсы дүгіден де плов пішіре білем дей. Дәмлі. Жігітлер. Болған бұл. Шәп. Марафонға қатылып. Нәшіңді салат ашайсыз, марафондан соң енді плов ашасағыз да бұла. Шылай бет? Демек, қазір нәтиже шығара керек. Кімдір жеңе бізде қар балықшы. Марафонда да 2 кіші 1 елі келе алмай бет. Ансы бар ай. Ләкин сіздің марафоннан біздің марафон шынысы білен айырла, бізде 2 кіші 1 елі келе ала. Шуға көре мен мұнда айырым, сенекі яқшырақ, сенекі нашарақ деп айта алмайм. Екігізінікі де пішкен, екігізінікі де тәмілі, салатлары да тұзы да жетеміне нәрсесі қызып, мен әлімді қойсынар сен көп тұз салған ең бәден, тұзлы бола деп ойлаған ем. Жоқ, әйбәт күні. Әлімін қатта шулпасы да бар. Плов мәтем пішір меканинді бі о, жоқ меканинді бі деп. Ішті яқшы шуңа көре, екігізге де бейшілі. Екігізге де бейшілі. Марафон дистанциясына сіздің де бүгін бірге келіп кірдіңіз, екігізде жеңдіңіз. Мен сізді құтылайым бірінші ратта. Екінші ратта біздің тапшырыбыздың генераль спонсоры болған Көкмара металл заводы ашық акционерлік жәмғиятынан әріге шәп табалар, мәрмәр ісілікті міне шындай инновацион табалар. Әлбәтті сиңа алып қайтасың ғойлеңе, тұрмыш шешкеңе тапшырасың. Так, қатын миңа тәмлі тәбәләр, тәмлі ризықлар қыздырасың, пішіресің деп айтасың мына шол. Зур рахмет. Тұрышырымыз. Әм әлбәтті енді сиңа Рахмет. шын көңілден Миңа өзің пішіресің. Қатын іздейсі болайын. Қатын іздейсі бола. Іздеген арада енді өзіңні сөйлесің ейсі ғайләңді яқындарыны. Мен сенге қайтып тапшырасың мағаны. Анды сенде сен қарай әмі. Сізге тапшыру, бұл бүләктерін сіздің іш нешектересіз шулай қолданасыз. Ең мұхимі дұрыс қолданығыз. Достар, шында ескертейм, тапшыру біздің спонсорына бұл Көкмара металл заводының бар Инстаграмда да, ВКонтакте да, ғұман социал шектерлерде группалары үстелігіз, қушылығыз, комментариялар yazығыз, күзетіп барығыз фотоларын, һәм түрлі акцияларда қатнашып, әлі бөлектер ұттығыз. Сізге де шындай жазыларға кеңеш етем. Достар, бик зор рахмет, келгеніңіз үшін енді тілектеріңізді айта аласыз. Біздің телевизион тамашашыларға айтар сөздеріңіз болса, әйді, сен башлайсың, қойсаңыз башлайсың. Ринат башлай. Ринат. Менің енді марафон бойынша нәрсе етесім келе. Біздің бүгінгі күнде алған алтын медальдарыбыз, күміш медальдарыбыз, ол халықтың сәлеметтілігін көрсетуші болып бармай тұрғандар. Әміне шушы марафон сыман, 10 мың кіші жия тұрған, кішілеріне жүгіруге, yüzуге, велосипедта жүруге итере тұрған шаралар халықтың сәлеметтілігін көрсете тұрған, һәм халықтың тілегін сәлеметтілікке адымын көрсете тұрғандар. Ұмтылышын. Мында бит достар, жүгіру генә түгел, сіз қыш күнде көп түрлі шаралар шаңғыда да, шаңғыда да. Ғұмән спортқа бик яқын. Шулай бит. Шақыр тамашашыларына. Әйдә, 20 май. 20 майда күрешербез сезнең белән Казанда марафонда. Кемнең киләсе, кемнең килә 42 километр йөгерә, кемгә 21, кемгә 10, кемгә 3 километр. Килегез, күрешербез, ала берсә тәмле. Әлбәттә, тәмле ризыклардан сөйләнербез анда. Үзе бер бәйрәм бит инде ул. Ул көн шулай бит.
Алла білсе мен әкел. Спортивный бәйрәм инде. Спорт бәйрәме. Келек достар, сезгә тағы бір зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләп калам. Әлбәттә инде халыкның, безнең халыкның да бетергә кирәк. Сәламәтлегендә сагында да торасыз, үзенә күрә шулай бит. Әлбәттә инде яшьләрне тәрбияләүдә зур мөһим роль башкарасыз. Бар тик уңышлар, гаилә бәхете теләп калам. Тәмле яшик, тәмле ашык дуслар, тәмле көрәш тапшыруын Татмус ТВ телеканалында атна сайын күзәтеп барыйк. Сау булыгыз.